Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Яндук авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен Карамалы авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Мингалишева Зөлфия Джиганшевна каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны хезмәттәш дуслары Миннифа апа, Рәхимә апа, Фәрида апа, Флюра апа, Сания апа, Мингалишева Рәхимә апа, Әлфия апа, Руфия апа һәм Әлфия Мингалишева котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле һәм якын булган хезмәттәшебез, дустыбыз, рөхсәт ит сине 50 яшьлек юбилейлы туган көнең белән котлап, иң җылы теләкләребезне җиткерергә. Кадерле кешебез Мингалишев Шәүкәт Сәлимҗан улына кияүгә чыгып, озак еллар элек үз авылыбызның кешесенә әверелде. Мәктәпләр ябылганча ул башлангыч сыйныф укытучысы булып озак еллар хезмәт итте. Тату гаиләләрендә ике күркәм кызларын мәхәббәттә тәрбияләп, олы тормыш юлына да чыгарып бастырдылар. Бүгенге көндә дустыбыз Иске һәм Яңа Яндук авылы администрацияләренең башлыгы вазифаларын үтәп килә. Кайда гына эшләмәсен, ул шул ук бер көенчә, ачык йөзле, киң күңелле, гадел һәм таләпчән, тырыш, хезмәт сөючән, кешеләрне аңлап һәр вакыт ярдәм итәргә ашкынып торучы булып кала. Бүген барыбыз бергә җыелып, аңа юбилей уңаеннан иң җылы теләкләребезне юлларга булдык. Беренчедән, Кырыштай нык саулык исәнлек, гаилә иминлеге, бала-оныклар бәхете татып, пар канаты белән тигезлектә матур гомер кичерегез. Авыр булган эшеңдә һәр вакыт уңышлар гына сине җитәкләп барсын. Дугыз-туганнарыңның хөрмәтенә күмелеп яша. Һәр вакыт синең янәшәңдә ышанычлы дусларың, иңнәрен куярлык якын кешеләрең булсын. Без сине барыбыз да хөрмәтләп яшибез. Дустыбызга 50 тулды. Чак кына ышанмыйбыз. Сиңа ярты гасыр диеп һич тә без уйламыйбыз. Үз яшеңә ышамыйсың, яшь күренәсең дускай. 30 диеп уйласыннар белмәгәннәре пускай. Тормышыңның бизәкләре кызлар гел сөендерсен. Көн сайын өегезгә ул шатлык бәхетләр керсен. 7 заттай эшеңдә дә җиң сызганып эшлисең. Ару дигән затны да син әйтерсең лә белмисең. Дусларыңнан котлау хаты язды ихлас күңелдән. Таралсын кара болытлар дускайыбыз күгеңнән. Хөрмәтле Зөлфия Джиганшевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алдада гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Әй сине яшьлек, гүзәл яшьлегемде, җырларыма кушып җырлыймын. Мең сынаудан торган тормышымнан, бу дөньядан һич тә туймыймын. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен, уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыймы хәмидә бәхетлемен. Кояшлы көннәрем көткәндә. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен, уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыймы хәмидә бәхетлемен. Кояшлы көннәрем көткәндә. Вакыты дигән гомердә кермәче, туктамый да алга йөгерә. Узыны диеп яшәгәннәр генә, алары барысына да өлгерә. Гомер, гомер, гомер үтә бирсен, уфтанмыймын еллар үткәнегә. Яшим сулыймы хәмидә
Күзләр килсәләр дә, яшьлек язларымда каламын. Язмышы җилләренә мине ярып, киләчәккә атлап барамын. Гомер, гомер